24 декабрьдә ачылган Яңа ел чыршысы белән саубуллашыр вакыт килеп җиткән. Аны сүтә башладылар. Бу эшкә 100гә якын кеше җәлеп ителгән. Башта һәрберсе 40 метрлы гирляндаларны алалар. Аннан соң чыршыга әйләнгән 155 шар һәм 504 йолдызны. Иң соңыннан тимер конструкцияләргә беркетелгән 6000-нән артык ясалма ботаклар җыела. Чыршыны сүтү берничә этаптан тора. Барлыгы 640 гирлянданы алу өчен 3-4 көн таләп ителсә, инде чыршының яшел өлеше тулысынча альпинистларга йөкләнә. Бу Россиядәге иң зур чыршыларның берсе, бейеклеге 35 метр. Киләсе Яңа елга кадәр аның сүтеп алынган өлешләре махсус складта сакланачак. Гирляндалар сүтелә, коробкалар җыела, динамиклар тоже. Динамик вышкалар җыела да, коробкалар җыела. Анысы бөтенесе Казэнерго складына без илтәбез, шунда саклана ул. Икенче Яңа елга хәтлек. Барлыгы 34 меңгә якын кеше Яңа елны нәкъ шушында Казан гаилә үзәге янында каршылаган. Башкала халкы һәм шәһәребез кунаклары әйтүенчә, иң ошаганы чыршының колачлы булуы һәм тылсымлы бизәлеше. Ошады, юлка бик матур булды. Только музыкалар ошамады бик. Иностранный телдә әллә ничек кенә шунда. Юлка бик ошады, бик матур булды. Дуслар белән килгән идем шунда, бик ошады. Мин Чувашия кунагы, Татарстанга килдем кунак булып. Бик аты юлка чыршышады. Казанның төп чыршысын сүтеп бетерү өчен 2 атна вакыт кирәк. Рузилә Фәттахова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.